Асалы баластан төшкән яктылыкты, унан күргән яхшылыкты, уның файдаһы хакында рәхәтләнеп һөйләй Миякә халкы. Балаларды укыту, кунак, туй төшемгә йөрү, кыз бирнәһе йыйу, яшь гаиләне башка сыгару кеүек бөтә дөньяви вакыйгаларда ла асалы баластың урыны түрдә, исеме телдә. Килен бараһы кызга сәсен тарап үрерлек булгандан һуң ук асалы балас атап һуга башлайдар. Бирнә әҙерләйҙәр. Мәндәр юргандар араһында, күлдәк еләндәр өҫтөндә, шаршау ҡорғандар ҡаршыһында иң абруйлы бирнә малы асалы балаҫ булһа, килендең маллы, барлы урындан төшкәне күренә. Килен төшөрөү йолаһының бер өлөшө бирнә күреү. Асалы балаҫты сығарып түшәү, үҙе бер тамаша байрамға әүерелә. Бару әллә заказ бирүселәр бар. Эшләп булмай, күз күрмәй, мына ҡолаҡ ишетмәй, белеп торасыз бит инде хәҙер йәш барҙы. Улар күсергән аҫалар төпкөл ауылдарҙа күберәк һаҡланған. Бындай аҫалы балаҫтарҙың халыҡ тормош көн күрешен сағылдырыу йәһәтенән дә әһәмиәте ҙур. Аҫаларҙа геометрик орнаменттар, беҙҙең яҡ тәбиғәтен, хайуандар донъяһын, ара тамғаларҙы ла сағылдырған һыҙаттарҙы табырға була. Уларҙың символик мәғәнәһен аңлатыусылар юҡ тиерлек. Ләкин аҫалы балаҫ ниндәйҙер рухи юғарылыҡҡа, илаһи зауыҡ өлгөһөнә ишара яһай. Ата-баба торған ерҙең, кендегеңде киҫкән ерҙең тауышы, күңелдән күңелгә, телдән телгә күскән моң саҡыра беҙҙе, моң төйәк тауышы, тиер инек беҙ. Башҡортостаныбыҙҙың моң төйәктәре иҫән-имен булғанда, халҡыбыҙ тамырын һуғара торған шишмәләребеҙ ҡоромаҫ. Bas, illa bas, izenleri bögülsün. Bas, illa bas, izenleri bögülsün. Bilmegen kişinin yürekleri üzülsün. Bilmegen kişinin yürekleri üzülsün. Миякә районының асалы балас һуғысларына бағышланған «Асыл йөрәк» спектакле Башҡорт академия драма театрында ҡуйыла. Гүйлдәк түгел бит инде, гүрелдәк, әртиек. Булмай. Әһин, эт кеүек һырылда, бесәй кеүек мырылда. Әйәкмәй. Нимә? Аты үҙең уйнай белдеңме? Уйнайым. Мин принцесса. Принцесса тебя әйтәлә белмәй. Уйһаң, мин баябый принцесса. Мин баябый принцесса. Урам тулы принцесса хәле. Уйһаң, күп уйһаң, мин принцесса. Мә. Әйин, принц. Нимә тинең? Нимә тинең? Әйин, принц. Һин үҙең принц белдеңме? Мин
Шум, человек там. Шум. Ойдан өлеңде тұтқар әмі. Yaşagan beş baymak bolğanday uyan saymak. Yaşagan beş baymak. Yaşadan tebiş baymak, yalagandaki kaymak. Dağın uzaklaşırım. Uzaklaşma. Senin yüreğim asıl tuğul. Senin yüreğim sızkan asıl hattımda tuğul. Minilme oynamayın. Esek etmeyin de. Kara. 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 Hin bit çayarttım gına. Çayarttım hin bit. Hakav tugul hin. Min akal bildin mi akal? Hakav tugul hin bit. Şep kızıkay. Ne karayın o? Atıleyim. Biz birge oynayabiliriz. Oynayalım. Haydi. Hin. Sesa bu. Him prince. Prince. Kaya. İrsik. Kiye kastı. Dağısı yaşındagini. Balas sıktı. Osallı balas dip ey. Ata ile dağsınlı. Aydan bilehin бұл yırdı? Hele yırlata bir. Oy, ertağı sıktı. Yırlahan. Tutmayhın da. Haqqav da bitti. Isın mı? Hani işlepelüğü kaytmeni. Разина ижат бірікмені тапшырылары халқымыздың бұрынғы ұзын көй мирасы ер бейу сәнға тілі ғасыға сәхнелерге күсі. 1990 жылдарда балалардың драма төңіректері, фольклор ансамбльдері, ауыл байрамдары хақында тарих, тіл һәм әдәбият институты, мәғариф министрлігі қатнашлығында тапшырулар бик көп. Шулардың бірі Сақмағаш районы яңа қар яуды ауылында Сәрвәр Сурина режиссер Салават Итбаевнан бірге әзірлеген Ситән байрамы. Лайық. Біздің Башқұртстан телевидениесінің хаждина ижад бірікмәһе халқыбыздың йыр моңдары, бейеу сәнғаты, мәдәнияты, бигрәк тә оның төп байлығы, халық ижадына ғашиқ, оны дауам етусе, балқытусы, буындан буынға тапшырусы.
Сәрвәрнең юбилей дигәч, ұшақ халыққа желдіріп келіп жеттік бізде Уфаға. Сәрвәр кәйбіз дейбіз. Біз аны зурлап әйтәбіз, барыбыз да яратабыз. Сәрвәр белән безнең ғаилә дуслығы да бар, ауыл дуслығы да бар, мәктәп дуслығы да, менә бу мәктәп коллективы безнең. Сәрвәр дигәч инде без күңелләр йомшарып китә. 91 елдан бирле, 90 еллардан бирле без аның белән таныш. Менә Салават Итбаев чыкты бит инде безгә. Ул безнең бик дус. Алар бергәләп инде безне 7 тапкыр телевидениегә чыгардылар. Аның өчен аларга бик зур рәхмәт. Карьяда авылың бар икән, аның тарихын телевизорга чыгардылар. Шуның өчен бик зур рәхмәт. Менә шуша изләнеп бергәләп йөргән вакытта ул Сәрия дигән җырлы биюле безнең номерыбызны ошатты, яратты. Сездән чыккан икән бу дип әйтте. Һәм без бүген аңа шушы җырлы биюле номерыбызны бүләк итеп алып килдек. Bir tügü kalgansı handuğas Allah'ı, bir tügü kalgansı handuğas Allah'ı. Ağı dilge düşmeyin de seriye, ağı dilge düşmeyin de seriye. Düşme bir üdengene handuğas Allah'ı, düşme bir üdengene handuğas Allah'ı. Abav Allah'ım yürekeyim seriye, Abav Allah'ım yürekeyim seriye. Koyaşlarga bişken hing handuğas Allah'ı, koyaşlarga bişken hing handuğas Allah'ı. Baldağımdın isimleri seriye, baldağımdın isimleri seriye. İsimlerim inzifa handuğas Allah'ı, İsimlerim inzifa handuğas Allah'ı. Tındarımda algan hayı seriye, tındarımda algan hayı seriye. Koyaşlarga bişken hing handuğas Allah'ı, koyaşlarga bişken hing handuğas Allah'ı. Manglay seslerin büdüre seriye, manglay seslerin büdüre seriye. Yaratam şuğa göre handuğas Allah'ı, yaratam şuğa göre handuğas Allah'ı. Seriye seriye handuğas Allah'ı, yaratan şuğa göre handuğas Allah'ı, yaratan şuğa göre handuğas Allah'ı. Serverige zor rahmet ezge yürüsün. Şişmele, yaylap kına harkıp kına sığa.
Халык ижады ла шулай өйдә, баланың әсәһенең, өләсәһенең итәгендә, баланың телендә генә башлана, һәм шайтып ул зур ижадларга юл биреп, дарья булып, диңгезләр булып шайтып безнең күңелләрне биләп ала. Шулай бит. Рәхмәт үтегезгә даландар, ошо йырды аңлап күтәргәнегез өчен. Бұл залда шулай ошо йырдан шундый матур клип эшләгән режиссер Коряковцева Луиза ханым да ултыра. Менә ултыра ул. Шулай ошо безнең ижадты, ижадын пропагандалаган кешеләрнең бере инде. Зур рәхмәт әдегез. Ни өчен яда башлай? Чөнки мин тугандан алып әкият, йыр, моң ишетеп үскәнмен. Безнең халыктың йөрәге бай. Менә шул халык өчен бер кул сабайга дип ташлар. Безнең халыгыбыз зурлыгы өчен. Рәхмәт. Рәхмәт. Чөнки олы йөрәкле халыктың балалары шуның өчен горур булырга кирәк. Менә мин нинди генә ярлык, ниндидер итереп күрһәм дә горурлыктан кайтмам. Мин үземнең кем икәнемне беләм, халкымның кем икәнен беләм. Шул миңа көч бирә. Халкыңа таянырга кирәк, аның саф йөрәгенә таянырга кирәк, аның эшчәнлегенә таянырга кирәк, тыгырлыгына таянырга кирәк. Менә шул вакытта инде язып була. Иленең авырлыгына көйнергә кирәк. Шуның аның белән бергә. Шул вакытта туа ысын әсәрләр. Вот Һезгә яшьләргә калай инде хәзер, шулай дәвам итәргә. Рәхмәт һезгә. Гаеп итмәгез. Yırlar inemi basıp olu yeketin Dere talıdar diken yarına Atkan tağlar kabat atmayılar şul Akkan hıdar kirige akmayılar Сәлемнәр алып килдем Балташ районыннан. Сезнең иҗатыгызны анда да хөрмәт итәләр. Сезгә зур сәлемнәр җиткереп калдылар. Максим Горький әйткән, балалар өчен ядыр өчен, өлкәннәргә язганмак ядырга, ләкин сак-сак кына яхшырак булсын дип. Менә шулай безнең Сәрвәр өлкәннәргә язганга караганда сак-сак кына яхшырак яда. Һәм безнең балалар, түгел өлкәннәр дә уның әсәрләрен яратып укыйлар. Коль есть язык, страна родная есть. Лишь языку дана одна свобода воспеть талант, достоинство и честь, и гордость, и величие народа. Безнең кызыбыз Сәрвәр как раз вибрати. Үз телебездә, матур башкорт телендә, шул хәтле матур әсәрләр яда. Всех учителей твоих лично я хочу, чтобы долгая жизненная твоя дорога была радужной, чтобы творческий твой путь озаряла эта семицветная
прекрасная радуга. Башкалабыздың балалар ижад йортунан Янар йөрәктәр, горячие сердца өлгөлө театр студияһы бүгенге юбилярдың әҫәре буенса күҙлекле шайтан спектакленан өҙөк. Куда ты дел девочку? Не тревожьте священный покой школы магов. Хватит кривляться. Молодой человек, если хотите учиться, учитесь. Она здесь. Я чувствую. Куда ты дел девочку? А чему учит твоя школа? Всему, чему угодно. А ты можешь научить найти спрятанное? Конечно. Пройдете 3 испытания. Если проиграете, останетесь здесь навечно. Таковы условия школы. А если пройдем? Тогда вы свободны. И девочка тоже? Найдете и заберете. Тогда начнем. Вот вам учебник. Книга колдовства. Выучить так, что под зубов отлетала. Книга Гуа. Нога. Ты что-нибудь понимаешь? Ничего не понимаю. А ты попробуй вверх ногами. Рагун. Бред какой-то. А задом наперед? Поп, Ничего не понятно. Дай-ка я над ней поколдую. Может, секрет ее раскрою. Тьфу! Ты что? Плюнул я на эту книжку, чихнул, топнул. Ничего не получается. Растяди бег. Мышку бы, самую малюсенькую. Ищи лучше свою хозяйку. Учись скорее колдовству. Ничего не понятно. Как же я буду учить эту книгу? Тише. Экзаменатор, отойдем в сторону. Делаю ученый вид. Выучили? Наизусть. От корки до корки. Рассказывайте. А и Б сидели на трубе, а упала Б пропала, что осталось на трубе. Там так и написано? Да, так и написано. А упала Б пропала, что осталось на трубе. Я нянька, пускай сами найдутся. Что еще написано? А и Б. Азбука. А, Б, В, Г, Д, Е, Ё. Что это такое? Что? Книжка твоя наизусть. От зубов отлетает. Как? ОПРС, ТУ, ФХЦ. Как ты учил? По-чертовски. Ура! Чеще. К. Юя. Начинай испытание. Радуйтесь. Будете кусать локти. Пройдете 3 испытания. Тема — найти спрятанное. Тогда я буду прятать. Отлично. Я любитель искать и находить. Черт, выйди вон, я буду прятать. Все равно найду. Ты что, с ума сошел? Кого спрячем? Спрячем меня. Куда? Трон! Я спрячусь за трон. Тамара Рашидовна, можно спрятаться за ваш трон? Обязательно, пожалуйста. Спасибо. Где мальчик? Спрятался. Ни за что не найдешь. Ничего. И в зрительном зале нет? Где мальчик? А вот он я! Ура, мы победили! Всего вам везде и всегда здоровья, удачи!
удачи, добра, любви вам и счастья всегда. Мы дарим вам наши сердца. Дөньяда иң зур башкорт авылы булган Сәйит баба, әкият, йыр, тарихи тияге. Авылдың курайсыһы Илһам Байбулдин иҗат иткән бу жан аласа бер көйләре генә нейтра. Мен 1960 елдан Жәлил Киікбаев фән докторы. Башкорттардан иң беренче булып, башкортның фонетикаһы темаһына диссертация яза. Жәлил Киікбаев шигырьләр, очерк, повестьлар һәм бына дигән роман да яза. Фән менән шөгыльләнү уның әдәби эшенә вакыт калдырмай. Шуга ла галим 35 яшендә генә иҗат иткән Тугандар һәм таныштар әсәре үзе үлгәс, уның шәкерте Әнүр Вахитов тарафынан әзерләнеп дөнья күрә. Жәлил Киікбаев Ленин ордены һәм почет билдәһе ордендары менән бүләкләнгән. Minne gena sever yevergan dau o kana la kanton de la amerenai o kana la kanton de la amerenai İsan yürüp kaytam kırıtırı haynamay kolay baltaslardır tamarınay İsan yürüp kaytam kırıtır inemay kolay baltaslardır tamarınay Сәйит бабалар өдәренә килеп иткәндәр. Энемме, төшемме, мин һиңә кымыз куеп бирдем. Энемме, төшемме, һине бер күрергә зар булды. Матурахим Үдеңде күргәнем фәрештә Һин каршымда әмин һагына Бары һиңә генә табына Хуш Фатимам Хуш матурым Яндарыңдан нисек китәйем